Район мәктәпләрендә фән олимпиадаларына әзерлек ничек бара, укучыларның дәресләргә йөреше ничек? Булар һәм башка мәсьәләләр хакында 14 гыйнварда узган киңәшмәдә сөйләштеләр. Җыелышта район башлыгы Разиф Кәримов, башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев, мәгариф оешмалары җитәкчеләре катнашты. Мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сафаргалиев үз чыгышында системаның мөһим мәсьәләләре буенча нәтиҗә ясады. Фән олимпиадаларына килгәндә 2020 елда бөтен Россия һәм республика турларында 34 призлы урын булса, 21 елда бу сан 47-гә җиткән. Нәтиҗәләр яхшы, тик шулай да җиңүчеләрне арттыру үстендә эшләргә кирәк, диде мәгариф идарәсе башлыгы. В 2021 году эффективность участия в республиканском этапе Олимпиады школьников составила почти 46%, что на 9% больше по сравнению с 2020 годом. По итогам участия в олимпиадах учащихся школ города и района заняли 47 призовых мест на всероссийском и республиканском этапах, что на 13 мест больше по сравнению с предыдущим годом. Түбән биш мәктәбе татар теле һәм әдәбияты укытучысы Илзира Әхмәтвәлиева олимпиадаларга әзерләнүдә системалы эшчәнлек темасына чыгыш ясады. Авыл мәктәпләре арасында Түбән биш укучыларының иң күп призлы урыннар алулары игътибарга лаек. Республика этабында да сынатмыйлар. Кечкенәдән үк иҗатка тартылган, татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадаларда югары нәтиҗәләргә ирешкән кайбер укучыларыбыз үзләренең һөнәри бәхетен тел һәм әдәбият өлкәсендә таптылар. Соңгы елларда олимпиаданың муниципаль һәм республика этапларында призлы урыннар алган укучыларыбыз бүгенге көндә укуларын педагогия уку йортларында дәвам итәләр. Мәгариф системасына багышланган киңәшмәдә укучыларның хәрби хезмәткә әзерлеге һәм белем бирү учреждениеләрендә коронавирус инфекциясенә каршы профилактик чаралар үтәлеше турында чыгышлар тыңланды. Җыелышка нәтиҗә ясап, район башлыгы кузгатылган мәсьәләләр буенча эш алып барырга кушты. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.